Ну, мне с тобой очень мило. Она меня любит, как Дора любит пиво. Я не понимаю девушек, не даю им. Сәлам, дуслар, сезнең белән Алина Саф. Мин влог башланам. Мин Варшавада. Алсу белән таныштым. Ай, кайнап. Что сказать не могу. Что сказать не могу. Сәлам. Здрасте. Мин этот Уфага барам. Автобус белән. Безнең вон теге маршрутка. Менә шундый. Вот, анары Сочи. Зарядка күп бетерми. Сезгә менә бу иң кызык кибеттә ашамлык төшердем вообще. Менә бу кофе. Йөрергә кирәк, потому что авыртасың утырырга гына. Менә ул Казанский проспект. Ура, мин Башкирияда. Рәхмәт Алсуга, что у меня булышты. Минем монда связь вообще тотмый. Вот аның телефон, мине көтә. Вот, рәхмәт Алсу. Ул хәзер такси килеп җитә, мине ала, мин барырмын. Каядыр? Кая белмим, но каядыр? Приехала модно со своими штучками, вау, Тинькофф связь, у меня Тинькофф связь у меня. Я еще думаю, едем мы по Башкирии, связи у нее нет. Я думаю, странная фигня, ну как, ну, мы ж не совсем в ауле живем, что связи не было. Она такая, а у меня Тинькофф связь. Я такая сначала, ладно, ладно. Потом я врубилась, что это за связь. Я такая, стоп, Тинькофф связь? Она такая, да. У меня просто прогрузка, ошибка 404. Тинькофф связь, мне типа приехала в аул. Регинаға килдем кунакка. Рәхмәт. Регина такси. Домашний. Домашний без сине шулай не ошаш снимать килгән балконда. Вот, я думаю, не успели. Төшерәсез. Мин ваннада куйган телефонны таба алмыйм, блин дип. Бар киргә чык. Заново дубль 2. Бу юылган әй. Башкирия. Башкортостан. Башкортостан. Мин дә шамай кеше татария әйткәч. Аэропортка килдек. Hi babes. Динар шундый матур киенгән, на стиле. I'm a fashionable bitch. Yeah. Yeah. Көтәбез, бездә вакыт бар. Ничә без көтәбез? 3 сәгать. 2 сәгать тә 25 минут. Уфа, столица, столица, столица. Айшу, само собой. Уфа. Лила. Шоколадница. Слишком легко. Бездә чәчәк була монда, башкирча була сәксәк. Кызык. Сәксәк асыйсызмы? Монда пастила матур итеп күренә вообще. Тагы нинди матур свечкаларны таптым. Вообще матур. Ну, 8 тора, конечно. Наверное, бу соевый воск. Тату. Монда, может, камень аларга, белмим, ул настоящий, но беләсезме, что, чтобы посмотреть настоящий камень, просто надо было лаками его почувствовать. Если энергетика ниндидер бар, то это настоящий камень. Но еще төрле бар специфика. Ну так-то есть 50. Не так уж дорого за камень. Ну тут упорага кирәк. Настоящий, настоящий. И нам как раз на розовый кварц Казанда, кольцо, да, энергетика. Я прям почувствовала. Если тут упорага. Шундый баночкалар бар. Сочида. Илнар, хәлләр ничек? Ура! Чыктык монда җылы бик. Без Сочида! Пальмы! Матур! Üstünde oturdum. Без моряда карагыз. Ошыйбыз. Ай, нас күрә. Возвращается. Ник солкан? Ник солкан? Солкан? Ничего, ник синчыкта. Снимать, что ли? Регина. Шундый матур таш. Да, менә шундый таш белән ясыйлар. Зур, зур статуялар и загадывают желание. Вот мин бәләкәй ясадым. Монда икенче булып чыкмады, төшеп китте. Рәхмәт, что әйбәт кенә килдек Сочига. Аллаһ Тәгаләгә. 10-й. Бурайдамы? Ай, 10-й, 11-й. Монда без бер апрель, ой, апельсин торговый центры кердек, монда мин күрдем сразу корейский рамен. Мин как раз Илнарга баргач, монда сөйләдем, что вот Кореяда бар, ну, наподобие доширак рамен. И аннары күрсәттем мин пока балыкларны карыйбыз, нәрсә монда ниндидер морепродуктлар бар. Минем башым авырта, эчем авырта, крокодил минем вообще. Өченче көн авыр әйберләрне таскать итәбез. Ордым. Органский, органский. Монда төрле макароннар бар. Вообще. Монда даже шундый бар. И монда ручная работа вообще матур. Бәләкәйләр балаларга шундый матур. Игрушка. Енот. Менә төрле напиткалар бар. Ну, корейский булса мин алырмын. Карарбыз хәзер. Корейский конфетлар. Здесь есть не так уж кыйбат в целом. Я сказала, да, 400 торалар ул. Оксилит ул как раз бактерии убивает. Вот. Так что это эчсез. Безнең әйберләр. Безнең бит. Без тордык, әзрәк йоклап алдык и ашарга барабыз. Бездә төнге аш, кичке аш, кичке аш. Матур, эстетичный шунда. Вместе с сыном успели взять с собой кота и документы. Развернуто 11. Вау, вообще нык матур. Чәч извивается. Без кич белән моряга чыктык. Монда шундый нык штурм. Мин пока йөзә алмыйм. Безнекеләр йөзәләр, анда фотографировать итәләр. Торам, ябынып монда, Динарның да рубашкасында. Әзрәк салкын җил исә нык. Мин утырам, китап укыйм. Ну, миңа все равно шундый этот тоз эләгә судан. Мин уже шундый тузыла кебек. Клише? Канапле? Ну да. А, другую позу? Молодец. О, ничек. Прикольно. Син прям полностью оба. Под футболку. Син күзләрең күренәме? Син еще одновременно там фотка меня, что потом карарга. Ә ничек мин? А, монда верхняя куртка? Вот это? Әйе. Ого, прикольно. Алина, монда кара. Пофоткаю. Вообще, он фоткает, не реагирует, как будто. Смотри. Әйе, әйе. Булдымы? Ради. Прикинь. Ага. Однотонная әзрәк. Ишегебез монда безнең туалет. Әйдә кереп чыгабыз. Менә монда шундый туалет. Аннары керәбез, монда комод бар. Көзге. Бу минем домашняя одежда, монда минем синяк. Монда бездә вешалка. Әйберләр. Ой кием, бу минем ой кием. Аннары карыйбыз, монда кухняга керәбез, монда безнең ванна. Кулны җуабыз, душка керәбез. Менә шулай. Монда кухня, монда беренче бүлмә. Йокладылар дусларыбыз монда. Комод тагын, сушилка, кресло, өстәл. Менә шундый телевизор бар. Без керәбез икенче бүлмәгә. Буда еще бар бер ишек в Нарнию. Монда мин йокладым. Менә болай, кровать миңа болай карады, но монда ишек, ишеккә ярамый аяк белән карарга, шуңа күрә мин кроватьны менә болай гына куйдым, чтоб монда карасын өчен. Нормально йокладым, бездә кресло, шкаф, монда без әйберләрне куйдык. Монда Регина әйберләрне куйды, монда мин куйдым әйберләрне. Вот. Монда Регина әзерәк йоклады. Видео Әйе. Рум-тур. Монда өстәл, зарядник монда без куйдык. Квартира вообще огромная, конечно. Вот. Ну, хәзер барганы бер комната гына булачак. Вид из окна. Общий монда кухня, общий туалетлар шундый җирдә. Ну, зато суткасы 500 рублей ай. Вот. Шулай. Кухняны күрсәтәбез. Рум-тур. Исәнсез. Менә безнең шундый кухня. Чәй эчәсезме, кызлар? Эчәбез ашамлык. Монда безнең беспорядок. Менә шундый безнең кухня, кухня гарнитур. Вид из окна. Вид тәрәзәдән. Вид ничек тоташа була? Тәрәзәдән караш. Тәрәзәдән караш. Без дә шундый тәмле лаваш алдык бүген. Илнарга ярамый ул. Ит ашый. Егетләр ит ашый ул. Ничек тәмле? Менә шулай рум-тур узып китте.